Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Исәләр көч менә имәлек сезнең шуп яндыру заводына карата мөнәсәбәтегезне беләс килгән иде. Менә хәзер бит инде сүз шул хакта бара, халыкта канәгатьсезлек тә бар, каршылык белдерүчеләр дә бар. Менә ни өчен шундый каршылык туды җәмгыятьтә? Сезнең фикерегезчә? Каршылык туу кешеләргә хәбәрне җиткезмәгәнгә карап. Әле хәзерге вакытта да бу шуп яндыру заводының проекты юк. Технология сайланмаган. Хәзер минем аннарга бер нинди мөнәсәбәт тә юк, чөнки мин юрист буларак, татар да буларак тотып карамыйча яшамыйм диләр бит. Мин ул проектны күрмичә бармаган зыяны табигатькә юк микән әйтә алмыйм. Кешеләргә зыянлыгын да әйтә алмыйм. Шуңа күрә башта проектны ясап, ул проектны общественное слушаниеларда үткәреп, экологик экспертиза үткәргәннән соң гына ниндер нәтиҗә ясарга була. Төзергәме ул заводны, төзелмәскәме дип. Шуңа күрә хәзерге вакытта миндә бер нинди менә бу проектлар булмау сәбәпле беренчектә мин аны бәя бирә алмыйм ул проектны заводка. Аннан соң менә кичә бу советта шундый сүз булган иде. 2019 елдан менә әйләнә-тирә мөхиткә тискәре тәэсире булган бөтен беренче категория оешмаларда, шул исәптән шуп яндыру заводларында да автоматически законга үзгәрешләр нәтиҗәсендә 19 елдан соң менә беренче категориягә кергән, беренче рискка кергән бөтен организация предприятиялар автомат датчиклары куелырга тиеш һәрбер завод. Алар атмосферага чыгарыла торган зыянлы матдәләрнең күләмен билгеләп бара, аннан килгән хәбәр контроль органнарга җиткезелә турыдан-туры. Ни өчен элегрәк мондый таләп булмады икән? Мондый таләпләр күп нәрсә акчага куелган бит безнең. Акчага корылган. Мәсәлән, хәзерге вакытта әле күп кенә оешмалар пычрак суларын да водоканалның системасына чистартмыйча гына бәрәләр. Менә 19 елдан соң алар да үзләренә су чистарту җайланмалары куярга тиешләр. Шуңа күрә кереңне үзгәрә, тормыш үзгәрә, яңа таләпләр экологиядә елдан-ел яхшырмый бит. Елдан-ел бузыла бара, начарлана бара. Шуңа күрә инде менә бу безнең депутатлар шуны яхшыртырга, үзгәртергә теләп көтелгән бер өстәмә таләпләр дип уйлыйм. Аннан менә сез бер проект турында сүз алып барган идегез, татарчада әйтеп үтегез әле. Менә безнең судта гариза каралган водоканал оешмасына. Ул Победил поселогында, су кырыенда, Иделнең 10 метр ераклыкта, яр кырыенда үзенең шүпләрен саклый. Бу суны чистартканнан соң калган калдыклар шунда бәрелә. Экология бик нык зыян китергә мөмкин. Әгәр менә шул аларның арасы 10 метр дип әйтеп киткәнчә, әгәр шул ялгыш берәр су басу нәтиҗәсендә әгәр ишелсә, менә бөтен бу пычрак калдыклар барсы да суга эләгергә мөмкин. Су үзегез белгәнеңчә Идел безнең Казанны да чыгынаягы булып тора. Астарак та Самар өчен дә, Волгоград өчен дә. Шуңа күрә менә бу безнең гаризаның уже таләпләренең үтәлү нәтиҗәсендә хәзерге вакытта водоканал проект ясады. И соң менә Алла бирсә җәмгыять сайлауларын үткәч, экологик экспертиза үткәч, менә быел шул заводны төзи башларлар дип көтәбез инде. Моның өчен күп акча кирәк икән? Хәзерге вакытта бу исәпләүләр буенча миллиард ярым акча тоту куелган. Кайчан төзелеп бетәр? Әгәр экспертиза үткәннән соң 1 ел эчендә. Әгәр бу ел экспертизалар үтеп төзи башласалар, 19 елга без инде менә бу яңа барлыкка килә торган калдыклар су кырыена ташланмас дип уйлыйбыз.
Һәм җәмәгать тыңлаулары уза шәмендә. Җәмәгать тыңлаулары үтәргә тиеш. Әйе, ул 20 апрельдә Казанда үтәчәк, Кремль урамында. Кремль урамы 11 йортта үтәчәк. Кызыксынган кеше барып, кереп катнашырга мөмкин. Ул тыңлауларда. Менә хәзер Самосыр свалкасы турында сөйләшәсе килгән иде, менә ничегрәк анда хәлләр. Бу Самосыр чүплеге күптәннән инде ул элек шәһәр кырыендарак булса, хәзер шәһәрнең үсү нәтиҗәсендә ул шәһәр ишендә калды дип әйтергә була. Сез үзегез беләсез, берничә ел элек янды да ул шәһәрне капкара төтен томалап алды. Шуңа күрә дөрес карар кабул иттеләр аны ябу буенча. Хәзерге вакытта рекультивация эшләре бара. Әгәр инде шул проект буенча дөрес итеп эшләсәләр, рекультивациядан соң менә бу чүплек бернинди зыян китерергә тиеш түгел халыкка. Менә Татарстандагы оешма предприятиеләр тарафыннан кайсы сулыкларга күбрәк зыян килә? Аларны менә ничек ачыклыйсыз мондый предприятиеләрне һәм ничек җәзалыйсыз? Берничә бәлки соңгы фактларга мисал китерер идегез. Безнең анализлар нәтиҗәсендә без күргәнемчә иң күп зыянны су чистарту җайланмалар китерә. Сәер ишетелсә дә чынлыкта шулай. Чөнки ул элек советлар вакытында ясалган су чистарту җайланмалары күптән искереп беткәннәр, шуңа күрә үз эшләрен 30%-ка да эшләмиләр. Оннан чыккан барлык әшәке сулар инде безнең суларга эләгә. Хәзерге вакытта безнең эш нәтиҗәсендә Татарстанда 13 яңа су чистарту җайланмалары сафка керде. Анардан тыш күп кенә 17 елда әле менә соңгы су чистарту җайланмасы 18 елда февральдә эшкә кертеләр Әлки районында. Хәзерге вакытта күп кенә районнарда реконструкция эшләре барыла. Шулар бөтенесе дә эшләнеп бетсә инде, уйлавыбызча, су чистарырга тиеш. Чөнки иң әйтеп киткәнемчә, иң каты пешератуны алар бирәләр. Су чистарту җайланмалары. Инде күп кенә очракта су чистарту җайланмалары кайбер авылларда һәм шәһәрләрдә эшләмиләр. Булган да эшләми. Мәсәлән, күптән түгел генә без менә шул җирне пешерату фактларын табып, 2 җинаять эше кузгаттык. Чөнки су чистартылмаган су җиргә агызыла иде, җир буенча инде урманга эләгеп, урманда агачлар да кипкән иде. Җиргә генә исәпләнгән китергән зыян 6 миллионнан артып китте. Инде агачларга китергән зыянны ансан аерым исәплибез. Шундый ук хәл тагын бер-ике нидә бар су чистарту җайланмаларында. Әшәке су чистартмыйлар. Тагын ничә чистарту җайланмасын алыштырасы барсың? Мин алай төгәл генә саннар белән әйтә алмыйм. Әлегә күп. Безнең бик зур проблема менә бу яңгыр суларын җыеп чыгара торган җайланмалар. Менә безнең Казанда 20дән артык ливневка дип әйтәбез. Ливневка бар. Ливневка алар бөтенесе нигә Кабан күленә яки Казанкага чыга инде. Шуларның бары икесендә генә белүемчә су чистарту җайланмасы куелган. Калганы барсы да турыдан-туры шул елгага агып ята. Үзегез беләсез, кыштан соң безнең юлда нәрсә барлыгын. Әгәр менә шул карны үзегез бер чиләккә салып өйгә алып кирип җылытсагыз, нәрсә калганын күрәсез. Менә шул барлык пычрак та кызганычка каршы хәзерге вакытта су агып ята. Ул инде бер дә файдага түгел. Менә бу хәзерге вакытта бик актив газетларда язылып чыктылар бу яшел водоросльләр дип. Менә шул ук пычрак суның суга эләгү нәтиҗәсе ул. Чөнки алар фосфор белән тукланалар. Фосфор инде менә шул
неден кіре, су чистарту жайланмаларынан кіре, юллардан чыга. Һәм менә бу кар иемнәрен, карны вакытлыча саклау урыннары дип тә сөйләгән идегез, әйме? Бу кар иемнәре бәлә иде инде былтыр. Әгәр 15-16 ел кыш көне ул кар күчләре су кырыенда да теләгән кая телиләр, шунда ясыйлар. Ул яз буе ереп, суга эләгеп, мәсәлән, Кабан күле кырыенда бик зур күч капкара булып, җәйнең уртасына хәтле ереп ятты. Ул без каравымча Маргинец кына, Кабан күлендә Маргинец бер 80-90 тапкыр гына күләме артты шул кар эрегәннән. Шуңа күрә без бу ел көз башыннан ук экология министерствосы белән бергәлектә ул урыннарны алдан ук билгеләдек. Бу урыннар су кырыенда түгел, һәм эрегәннән соң да суга эләкмиләр. Чөнки анда ливневкалар да юк ул нидә. Бу сайлаганда инде йорт булачак, төзеләчәк йорт астына эләгергә дип, юл астына төзеләчәк җиргә зыян китермәсен өчен шундый урыннар сайланылды шәһәр ягыннан. Су үсемнәр дидегез бит әле. Менә шул су үсемнәр алар булмаска тиеш инде, әйме, водоросльләр? Су үсемнәре булырга тиеш инде. Ләкин хәзерге яшел зәңгәрләр түгел. Бу яшел зәңгәрләр алар кислородны ашы судагы булган. Шуңа күрә анда яшәүче барлык балыклар, инләр үлә. Бу пычрак судан гына түгел, менә бу безнең һәрбер су үз-үзен чистарта ала. Дәрәҗәгә хәтле ул шул үзенең чистарта ала. Әгәр шул инде дәрәҗәдән артып киткәч, ул андый свойствосын югалта. Шуңа күрә без шул икенче ягына күчтек инде, дәрәҗәнең икенче ягына су үз-үзен чистарта алмый башлады. Шуңа күрә менә водоросльләр килеп чыга, башка сине-зеленый водоросли бутала инде, яшел. Без 2016 елда бит яр буйларына якын корылмалар төзүчеләргә каршы көрәш алып бардыгыз, әйме? Бу юнәлештә дәвам итәме? Үзләре үз ихтыяры белән менә сез сорагач, сез таләп иткәч сүтүчеләр бармы? Эш дәвам итә, чөнки белгәнегезчә 20 метр су кырыеннан буш булырга тиеш. Барлык кеше дә менә бу җир белән кулланылалар. Кызганычка каршы күп еллар игътибар бирелмәгән. Шуңа күрә коймалар да килеп чыкты. Кайбер шәһәр кырыйларын карасагыз, суга якын да килеп булмый. Анда коймада койма өстендә койма. Менә шуңа күрә бу эш белән шөгыльләнә башлаган идек. 15 елда беренче этапта без су кырыйларын, су саклау зоналарын кадастр учетка бастырдык. Шул кадастр учетка баскач инде су кырыен билгеләргә мөмкинчелек туды. Шул су кырыеннан алып 20 метрны чистартыр өчен, судка мөрәҗәгать итәр өчен безнең доказательстволар барлыкка килде. Хәзерге вакытта ул эш бара. Былтыр гына 17 елда 500дән артык объектны эштек. Бу безнең эш кенә түгел, бу Казан табиат саклау прокуратурасы, экология министрлыгы, безнең дә эш. Хәзер инде элек кешеләр бик каршы килсәләр дә, хәзер күреп, ишетеп, менә бигрәк тә сезнең ярдәм белән инде бөтенесен гәҗитләрдә язып чыгабыз. Кайвакытта үзләре судка мөрәҗәгать иткәнче үз ихтыярлары белән ишәләр. Мәсәлән, күптән түгел генә Карабаш күлендә Бөгелмәдә 10 объектны зур гына организация үзе алып атты. Су кырыен чистартып. Әле алай гына түгел, су саклау корылмалары да ясап ята хәзер. Бу эш дәвам ителәчәк, бу 18 елда да, 19 елда да. Бу бер көнлек кенә кылыч күтәреп, әйдә киттек тик кенә эшли торган эш түгел, бу план буенча, план рәвешендә эшләнелә торган эш, һәм уйлыйбыз, 1-2 елдан инде мондай проблема булачак түгел. Хәзерге вакытта инде су кырыенда җир бирү туктатылды. Чөнки кадастрга баскач, анда җирне формировать итеп ясап булмый. Шуңа күрә
мондай җирләр бирелми хәзерге вакытта. Былтыр ничә эш ачылды икән? Ничә эш кузгатылды? Ничә кеше җаваплылыкка тартыла? Менә шуның өчен. 500 корылма ишелде, 200-гә якын кеше штрафка тартылды. Анда төгәл цифрлар бар, әгәр кирәк дисәгез. Һәм менә бу елга нинди бурычлар, максатлар куясыз? Халык өчен нәрсә мөһим? Менә атмосфера һавасын, сулыкларның чисталыгы менә. Менә күптән түгел кешеләр арасында үткәргән сораулар нәтиҗәсендә аларны атмосфера һаваның чисталыгы борчуы күрсәтелде. Без һава булганда без аны сизмибез, беткәч кенә булмавын яки начар икәнен сизәбез. Шуңа күрә инде бу үзенә бер безнең өчен сигнал, әгәр кеше борчыла башлады икән, анарга игътибар итәргә кирәк безнең яктан да. Шуңа күрә быел без шул һава чистарту җайланмалары булуын, булмавын тикшерәбез организацияларда, аларның таләпләрен үтәү, экология таләпләрен үтәү буенча. Һәм шулай ук сулыклар буенча безнең дәвам итә, үзегез белгәнчә, хәзер дәүләт тарафыннан, федераль дәүләт тарафыннан Иделне чистарту буенча программа, федеральный программа кабул ителгән, проект бар. Идел бит инде аерым күл түгел, анарга башка елгалардан җыела. Шуңа күрә менә шул вак елгаларны чистарту безнеңчә Иделне дә чистартуына китерәчәк. Шуңа күрә безнең шул вак елгалар белән шөгыльләнә, шул Иделне чистарту шул бер инде барыбер. Нәтиҗәсе барыбер бөтен сулар да чиста булырга тиеш. Безнең уйлавыбыз. Дәүләт советыннан ниндидер тәкъдимнәр белән чыктыгызмы соңгы вакытта? Ниндидер башкара аласы эшләр буенча, проектлар буенча? Безнең дәүләт советы, безнең Татарстан дәүләт советы белән без бигрәк тә экология буенча экология комитеты белән бик якын, бик кысан эшлибез. Алар безнең позицияны тыңлый күп вакытта булачак закон проектларын безнең аркылы үткәрәләр. Без аларга нәтиҗә ясыйбыз. Шуңа күрә алар белән эш барыла. Шул ук вакытта дәүләт думасы аркылы да былтыр яңа законопроект кабул итә алдык. КАПның 7.3 маддәсе буенча безнең срок давности 2 ай гына иде. Җаваплылыкка тартылыр өчен 2 генә ай иде. Хәзерге менә бу законопроектны кабул итү нәтиҗәсендә ул хәзер 1 ел. Шуңа күрә элек бу 2 айлык срок безне җавапсызлыкка китерәдер. Күп кенә организациялар җир казып, песок алып җавапсыз калалар. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.